Күзләр күңел көзгесе. Күзләр фикер йозагына сүз ачкычы. Җанлы сөйләм, ихлас аралашу күзгә күз карашып тапшыруында. Кичәге тарих, киләчәк табышмак, бүгенге бүләк, дигән бер бөек. Чын-чынында да, бүгенгегез хәерле, матур сәгатьләр белән булсын. Туган тел дулкыннарына көйләнгәнсез. Бүгенге күзгә-күз карашып тапшыруның чираттагы чыгарылышын Казан шәһәреннән тәкъдим итәбез. Мин аның авторы һәм алып баручысы Зифа Нагаева. Хәерле сәгатьтә диеп эндәшәм сезгә һәм бүгенге кунакларыма. Саулармысыз? Исәнмесез. Танып та алды безнең тамаша кылучыларыбыз. Татарстанның халык, Башкортстанның атказанган артисты Гүзәл Уразова, Татарстанның һәм Башкортстанның атказанган артисты Илдар Хәкимов, йолдызлы гаилә, матур пар. Бүген чыгарылышыбызны бизәүчеләр икәнен күреп, моңа инанып та торасыз. Кәефләрегез шәптер дип уйлыймын, йөзләрегез якты. Инде дә 15 ел сәхнәдә дип игълан иттек. Уналтынчы елын да ваклап китеп барасыз. Ару гына юллар, еллар үтеп дияргә кирәк. Күп әйберләр гүзәл, Илдар, кырыс заманбыз дип зарланулардан тора. Гаҗәпләнәбез, аптырыйбыз. Авырлыклар күп дип, кыенлыклар, кайгыларны күбрәк алга чыгаручылар бар. Ә шулай да мин бүген әйтер идем, Соклана торган нәрсәләр дә бик күптин күп. Мәсәлән, әйтик, табигать, йолдызлар, ай, кояш, матур парлар, сезнең кебек сөйгән ярлар һәм шуларның бер пары. Рәхәтләнеп бер сөйләшеп утырыйк әле сезнең белән. Искитмәле матур чара алдыннан, зур, масштаблы, киң күләм даирәгә билгеле булып яңгырап тора Татнефть аренасы һәм Уфа-Арена сәхнәләрендә майдан тоту алдыннан сез үзегезгә шундый кыюлык алып, борчылу да, дулкынлану да юк түгелдер, әйдәле, якынлаштырыйк әле. Максатка ярашлы фикерләрне, чорнап куйган ниятләрен, бу концертлар алдыннан булган уйларын безгә бәян итеп бирсеннәр әле. Ничек башлангычы булды, ничек карар кылдыгыз, нинди максатлар алга куелды? Сезнең тапшыруыгызны бик яратып карыйбыз. Үзенә башка шундый ихлас, шушындый бай барган тапшыруыгызны карап, әлбәттә, гел соклана идек. Аллага шөкер, менә бүгенге көндә сезнең белән күрешү бәхете тәтеде. Инде менә 15 ел тормыш иҗатыбыздан соң без Гүзәл белән Утырып уйлап, бик зур масштаблы Кремльдә концерт уздырган идек. Шушы чарадан соң, әлбәттә, шушы концертыбызның дәвамын булуын сорадылар зур шәһәрләрдә. Әлбәттә, яраткан зур шәһәрләребез, безнең Казаныбыз һәм яраткан Уфабыз моңа лаек һәм без шушы карарны кылып, менә Аллага тапшырып, шушы масштаблы концертларыбыз алдыннан хәзер менә сезнең белән күрештек. Авылдан килгән вакытларда кем уйлаган инде мондый зур-зур чараларда, концертларда шушы хәтлем халык җыелып, миңа шулай алкышларлар дип. Аны гомергә күз алга да китермәгән идем. Ләкин Кремль концертын, Кремль сәхнәсенә килеп баскач инде, мин чын мәгънәсендә үземне бәхетле итеп хис иттем. Чөнки шушы халык, алар барысы да безне яратып, Теләп килгәннәр и шушы концертка. Күңел кылларына тия тия Серле елмаюларың Яннарыңнан үтеп үтеп китсәм Синдә кала кала уйларым Күңел кылларына тия тия Серле елмаюларың Яннарыңнан үтеп үтеп китсәм Синдә кала кала уйларым. Һәм инде бу матурлыктан алда гына дип әйтәсе килә. Ике республикага да рәхмәтле булып, шундый матур, лаеклы, халык тарафыннан танылган исемнәргә лаеклы булдыгыз. Бу урында халык исеменнән дә, сезне яраткан тамашачылар исеменнән дә, хөкүмәтләребезгә дә рәхмәт әйтеп үтәсе килә. Рөхсәттер дип уйлыймын. Гүзәл, 15 ел дәвамында. Зөһрә апагыз әйтмешли, сез бу дәрәҗәне, бу биеклекне бергәләп булдырдыгыз. Илдарга карап әйтәсе килә. Илдар, ир-егетләрне хатынны хатын иткән, дип, әллә күпме аның арты мәкальләр белән гел матур итеп, әйтемнәр белән баетып киләләр. Шуларның берсен әйтеп үтәсе килә сиңа карап. Болай дип әйткәннәр, Ишкәкләрне ишә белмәсәң, көймәне алыштырудан файда юк, дигәннәр. Кайбер артистлар сәхнәләрдә эзләнеп, романтика юлларыннан гаиләләр таркалып, аерым китеп караучыларыбыз да булды. Кайберәүләр ялгыз җырда, хатын-кыз үз тавышы белән, ир-ат үз тавышы белән. Сезгә шундый бәхет Аллаһы Тәгалә биргән икегездән. Бу синнән тора, күпчелек. Гүзәлнең туганнан, дәрәҗәсе үскәннән бирле килгән моңы сагында булган Илдар, әйтергә кирәк, горурланып, бүген инде ул җырчы Илдар, тормыш иптәше генә түгел, төркемнең, Гүзәл Уразова төркеменең төптән җигелеп тартучы директоры, шулай әйтсәм дөрес буладыр, һәм продюсеры дип әйтәсе килә. Ирне ир иткән дә хатын. Әйе. Бу хакта син ни әйтер идең? Күп чагында сораулар туа, ә менә нишләп Илдар ны әзрәк күрсәтәләр, нишләп әз җырлый, нишләп алай, нишләп болай дигән сораулар була. Мин менә тамашачыларның турыдан-туры шул сорауларына җавап бирәсе килә. Бу инде беренчедән ярату, хөрмәт итү, икенчедән миңа инде мин инде бик күп вазыйфаларны башкарам. Ул теге безнең үзебезнең инде кухнябыз. Ләкин шуңа карамастан әйтәсе килә, Гүзәлнең менә җырлары, иҗаты, менә шушы оештыру мәсьәләләре белән ниндидер дәрәҗәдә миңа да шөгыльләнергә туры килә һәм мин бу эшемне бик яратып башкарам. Шуңа күрә мин Гүзәлнең әз генә булса да, зур булса да, нинди булса да менә уңышларына һәрвакыт сөенәм, килеп чыкмаса, шулай ук көенәм. Шуңа күрә дөрес ниндидер бер-береңне аңлау, фикерләү, приоритет булырга тиештер дип уйлыйм инде мин. Сандугач та парын тапмый, Талларга оя кормый. Мәхәббәт ул кабынырга, Рөхсәт тә сорап тормый. Йөрәгемә, йөрәгемә син үзең килеп кердең, Көннәремне, көннәремне сөю назына төрдең. Йөрәгемә, йөрәгемә син үзең килеп кердең, Көннәремне, көннәремне сөю назына төрдең. Гүзәлгә борылыйк әле бу минутларда. Ай, горурланып рәхәт кичереп утыра торгандыр шундый беренче минутлардан яратып киттем. Сүз да куркып торам. Мин инде күз тидерергә куркамын, шулкадәр алар белән очрашканда мөрәҗәгать итәләр әзерлек барышында тапшыруга җаным, берсе икенчесенә җаным. Ай, искә төшерделәр, әллә кайларда югалып, адашып йөргән Без олырак буын вәкилләренә хәтердә генә сакланган сүзләр килеп чыга кайбер вакыт. Шуларның берсе белән очрашырга туры килде. Гүзәл, син шундый матур иттереп тасвирлагансың Илдарны. Бер урында, бер тәңгәлдә әтием асыл ир-ат затларының берсе. Һәм анарда булган сыйфатларның күбесен Илдарда күреп, мин бик бәхетлемен. Ә менә сиңа да сүз бирик әле шул тарафтан. Илдар кем ул синең тормышыңда, язмышыңда? Әнә ул синең турыда ничек матур итеп китте әйтеп. Ул минем беренче һәм соңгы мәхәббәтем. Мин шул хәтлем яратып кияүгә чыктым аңарга. Беренче күрешүдән үк аңладык. Гомер буе без таныш булганбыз кебек, гомер буе без кайчандыр сөйләшеп йөргән кебек. Икебез бер-беребезне тапкач, шундук ул да аңлагандыр инде, күрәсең. Мин дә нишләптер эчтән сиземләдем. Менә шул көннән башлап без инде бер-беребез белән гомеребезне үткәрербез дигән нәтиҗә килгәндер икебезгә дә барлык. Шуннан соң күп тә вакыт үтмәде, булган-булмаган акчаларын җыеп, җаныкаем, каяндыр балдаклар алып, миңа тәкъдим эшләде инде. 31 нче декабрь көнне. Менә тәмле җиреннән Зифа Нагаева алды да китте диярләр. Ә күрешү, ә танышу? Сезнең инде икегез дә сез шул хәтле теремек бала булып үскәнсез. Минем ишетүләрем, белешмәләр алуларым, спорт яраткан Илдар. Кечкенәдән йөгерүме ул, чаңгылардамы, аннары үзешмәкәр түгәрәкләр, һәр икегездә дә син биергә бик яраткансың, җырларга бик яраткансың, дөрес әйтәмме? Мин үзем дә спорт кешесе, спортны бик яратам. Әле дә күренеп тора. Хәзер инде спорт күбрәк 24 сәгать буена. җыр артыннан йөгерү һәм сәхнәдәге шушы кадәрлек фитнес-клуб анда синең өчен. Һәм инде Мин үзем теннис ярата идем, баскетбол, волейбол. Гомумән, спортзалдан чыкмый идек инде балачак чагында. Музыка белән дә шөгыльләндем, музыка мәктәбендә укыдым җиде ел. 11 классны инде аны сүз, бер сүзсез укыдык бит инде. Шуңа күрә кайда нинди хәрәкәт бар, без шунда булырга тырыштым инде. Илдар белән кайда таныштык, Гүзәл? Илдар белән без таныштык Казанда. Мин беренче күрдем инде аны. Ул мине күрмәгән әле ул вакытта. Ул концертта чыгыш ясый иде, Салават Фәтхетдинов концертларында. Ул инде аның Танышу Чаллыда булды бит. Танышу соңрак булды. Илдар мине беренче радиода да ишетеп белсә, мин аны инде беренчедән күрдем, ә ул мине ишетеп кенә белсә, безнең беренче очрашу инде танышу Чаллыда булды. Очраклы рәвештә мин кереп килә идем, алар чыгып киләләр иде бер җегет белән, баянист егет белән, базарга китеп барган чаклары булган. Берәр кием алырга дип гастрольгә чыгар алдыннан. Ә без инде гастрольгә иртә чыгабыз дигән көнне шунда җыелышабыз инде барыбыз да. Ул очраклы рәвештә булды. Шуннан танышып киттек. Күрешкәч тә, танышкач та ниндидер искра булгандыр инде. Әйе. Мине, миңа әти шул хәтлем күп тәрбия бирде. Беренче бала буларак мин эш күреп үстем инде һәрвакыт мин аның малае кебек булдым һәрвакыт чүкеч тотып артыннан йөри торган идем. Һәрвакыт ярдәм итә, итешә торган идем, өйдә нинди эш булса да. Шуңа күрә әти минем өчен һәрвакыт үрнәк кеше булды. Беренчедән, ул инде дөрес тәрбия дә бирә белде безгә. Әни инде йомшак яклап, әти инде кайвакыт катгый, кырыс та итеп куя торган мизгелләре бар и. Ләкин мин аңа һәрвакыт рәхмәтлемен. Чөнки булгандыр инде балачакны бит инде аны әзрәк тәрбиялисе бар. Кирәк чакта миңа әйтте, кызым, анда алай эшләмә, анда барма, сиңа алай кирәкмәс, дип, кирәк вакытында шулай дөрес юлга мине юнәлтеп, менә мин Казанга килеп эләгүем дә әти, әти, әтинең сүзсез булмады безнең. Менә кирәк чакта ул әйтте, ә менә минем теләк булган чакта ул юк димәде. Шу, шуңа күрә мин һәрвакыт рәхмәтлемен. Мин инде Илдарда ничектер үземнең әтиемне дә күрәм. Чөнки ул инде дөрес сүзле, тугры сүзле. Һәм дә инде аның янәшәсендә миңа һәрвакыт ничектер менә стена, стена кырыенда басып торам мин, бервакытта җыгылмасмын төсле. Урыс халкы за мужем ди, ә без аркаланып яшәү дибез. Аркаланып тора торган иптәш. Ә Гүзәлдә иң таяна торган сыйфатлары, иң сиңа менә еллар үткәч тә һаман кадерле булган сыйфатлар нинди икән, Илдар? Гомумән, аның миңа карата мәхәббәте, ихтирамы, игътибары, ышанычлы тормыш юлдашым ул минем. Ышанычлы, ни өчен дигәндә, иң беренче ышаныч булырга тиеш. Кешегә ышаныч булмаса, ни планлаштырып була, ни эшләп була бу дөньяда? Син идең былбылым, иң матур бер җырым. Күңелем түрендә өзелде бер кылым. Син идең былбылым, иң матур бер җырым. Күңелем түрендә өзелде бер кылым. Еллар кергән, еллар кергән арага, син аларга, син аларга карама. Шул ярату, шул ярату җанымда алыштырмам яңага. Без барча сезнең иҗатыгызны яратканнар сөендек, ике кыз бәбидән соң малай алып кайттыгыз. Әйдәгез әле шул хакта. Бик көтеп алынган балаларыбыз өчесе дә. Беренчесе тугач инде без шул хәтлем куандык, сөендек. Ну, булды инде теге, ир кешегә һәрвакыт теге малай туыр төследер инде, ләкин ул кызларны тагы да ныграк ярата. Миннән дә ныграк ярата ул балаларны, кызларны. Ә улым тугач инде бигрәк тә шатландык инде, чөнки төпчек, без инде ничектер көтеп алынган улыбыз, кызларыбыз. Бер бала, юк бала диләр бит, ике бала, бер бала дип шулай теге әйтемнәр бар бит инде ул, әби-бабайлар да сөйләгән. Шуңа күрә мин кимендә өч бала була дип уйлап йөри торган идем инде. Безнең гаиләдә дә шулай булыр дип. Интервьюда әле миңа кияүгә чыккач та, сез Чыкканчага кадәр әле. Чыкканча кадәрме бар интервьюсы, сезнең ничә бала булыр дип уйлыйсыз дигәч, Мин өч бала булыр дип уйлыйм, дип әйткән булган. Ничектер теге. Һәм Чаялык. Чаялыкта да түгел. Шундый кыюлык ул Ходай Тәгаләгә вакытта. рәхмәт, Бит инде әлбәттә. уйласаң, җырлап сәнгать юлыннан киткән кеше, әйтәләр бит, карьера диләр, үсеш. Әйе, әйе. Күп кеше берәү белән генә торып кала, шуңа күрә. Бик көтеп алдык без балаларны. Икенчесе белән беренчесенең арасы зуррак булса да, ләкин ул инде комачауламады. Өченчесен дә шунда ук менә алар инде бер-берсенә иптәш булып үсәләр, Камила белән Самир. Әйтәсем килә, бу балалар барсы да үз бәхетләре белән тудылар, үз вакытларындадыр дип уйлыйм мин. Без инде беренчесен бала тугач, аннан соң аны күрергә дә өлгермәдек, дөресен генә әйткәндә. Һәрвакыт тәгәрмәч өстендә, һәрвакыт гастрольләр, ул вакыт инде бигрәк тә елына 250 дән артык концерт инде ул безнең һәрвакыт инде ул. Аннан да бәлки артып киткән чаклары булгандыр. Көненә икешәр-өчәр концерт биргән чагы да булды. Җылады дип тә әйтмиләр ие. Ләкин җылаган чаклары булса да. Шуңа ничектер без балаларыбызга гомер бирәсе килде, алар бәхетле булсыннар, безнең балалар булырга тиеш дип ничектер шулай яшәдек инде без Аннары менә һәрвакыт. беләбез бәбиләрне, күзәтеп торабыз бит инде, диләр инде. Иң, ничек дип әйтим инде, минем үземә дә кызыклы җире. Барыбер бер кыз туган, шатлык, әйе, беренчесе кем булса да, икенчесе, ну, ярый, булсын ике кыз. Ә менә өченчесе кемдер үзе үткәндә күрә бит инде, кемдер кайчандыр бәбине алып кайтканда гына белә. Балалар табу йортында. Беренче реакция дип әйтикме, беренче мөнәсәбәт шушы синең әйтү. Нишләде бу? Бу шәп Ну, мин ул әти. Мин инде бөтен нәрсәне видеога төшерергә ярата идем. Минем нидер хобби, бала чагыннан калган. Җиденче класстамы, сигезенче класстамы, әти белән әнидән сорадым, камера алыйк әле, зинһар, дип. Шушы минем ниндидер хоббием калды һәм мин барлык мизгелләрне төшереп бара идем. Шуннан инде, мин әйтәм, җаваплы мизгел, беренче бала белән барабыз, УЗИга, карарга, кем икән, врач үзе шәхсән әйтеп бирәчәк бит инде. Бардык, төшердек, кыз дип әйттеләр. Икенче тапкыр бардык, икенче бала белән. Камера белән барам. Кыз дип әйтәләр бит инде. Әйтәм, яхшы. Өченче бала белән шулай булды. Гастрольләрдән кайттык, Казанда. Әйтәм, Гүзәл. Бу юлы алып бармыйм әле мин. Бу булды 7 март. 7 Камера мартта. Сиңа алып камера. бармадым. Үзем Мин генә бардым. Мин 8 мартка Гүзәлгә бүләк эзләп йөрим. Мин әйтәм, җаен таптым. Гүзәл бара УЗИга, ярый, мин әйтәм, мин бүләк эзлим. Ни өчен дигәндә, без 9 көнне тагын китә идек концертка. Хәзер мин әйтәм, ладно, мин бүләк эзләп йөрим. Гүзәл УЗИда миңа шалтыратты да, җаным, ди, безнең малай булачак, дип әйтеп җибәрүе булды. Мин кычкырып та җибәрдем шул магазинда, ура, дип. Ну, ничек, мин читтән караганда, мин ничек тоелганмындыр, белмим, әлбәттә. Ну, минем шатлык хисләре инде күзләремә дә килеп Үзең белән идарә итә торган чак түгел инде. Әйе, онытылган. Шулай итеп, хәзер бит инде өйгә кайтып җитешәсе бар бит әле. Әле күрешмәгән. Мин син кая дим. Син кая ди бу. Мин монда ди. Мин әйтәм, әйдә, кая мин. Мин ул больницадан каядыр миңа табан килә, мин аңа табан. Без мин таксидамы, мин машинада, Гүзәл таксидамы, ничектер килдек инде. Каядыр без очраштык синең белән. Булакта ЖД вокзал тирәсендә каядыр. Кайтып җитешә Күрештек тә, шунда кочаклашып, җылаштык та, шатланып көлештек тә инде. Карап торырга читтән генә бер сандугач булып, сыерчык булып. Шулай булды менә. Машиналар болай үтеп китәләр, без уртасына бастык. Балаларны калдырып китү, Гүзәл, иң җанны өзгәне була торгандыр Илдарында. Синең дә ул яктан әти-әниләр ярдәме дип ишетәм мин инде. Ул хакта да әйтми мөмкин түгел. Рәхмәтләр яусын дип әйтәсе килә. Ике яктан да әти-әниләрегез иҗатыгыз өчен җан атып торучыларыгыздыр. Бүгенге көндә дә инде балаларның тынычлыгы, иминлеге сагында да. Шулай бит, Гүзәл, ни әйтерсең? Шулай, ни әйтермен? Монда сүз, сүз юк. Монда минем әти-әниләрем, аларга мең рәхмәтем. Мин баш иям һәрвакыт. Тамашачылар исеменнән без дә рәхмәт әйтик әле. Тапшыруны карасалар, халык өчен хезмәттәге балаларыгыз шул кадәрлек рәхәттә, сез барына озак еллар, озак яшә, әнкәй, озак яшә, әткәй дип җырларлык булсыннар киләчәктә дә. Гүзәл, сораулар күп, шуңа күрә инде менә Иллари турында, шунда ук балалар турында сөйләшкәндә, Әле анда, әле монда гына җырлыймы, җырлый, җырлыймы, җырлый, дип әйтәләр иде. Үзегез дә бик ул кадәрле күптермәдегез, бүрттермәдегез ул баланың. Мин әле бу аралыкта гына. Бу зур майданга чыгышка әзерләнгән чыгышларын инстаграмда гына тыңлап, күреп, гомумән, миңа да әйтүчеләр, син ишеттеңме, үзең кереп тыңладыңмы, диючеләрем булды. Чөнки фанатларның берсе мин үзем дә сезнең җырларда. Искитмәле тавыш һәм шул тавышның Ахырында мин ишетәм, әни, укуым бар, әти, мин әле уйлармын, алда әле мин җырчы гына булам дигән сүз түгел. Бу хакта, Илдар. Безнең Казан Казанда проектлар булган иде, балалар белән чыгыш ясау проектында Илдарины чакырып, шул вакытны җырлап. Кечерәк вакытта. Кечкенәрәк чагында. Аннары берара ул үсә башлады. Үсә башлады, бераз тавышы үзгәрә башлады. Шуңа күрә без тавыш үзгәргән вакытны игътибар итмәдек. Бер биш-алты ел вакыт узып та киткән, сизелми. Берара мин студиягә барганда, кызым әйтәм, туктале, әйтәм, син ничегрәк микән тавышың хәзер дип. Искә, менә искә төште дә, кертеп җырлатып карарга булдык. Җырлатып караган идек. Мин бераз үзем дә шаккаттым инде тавышына. Шулай итеп аны яздырып, гомумән, җырга йөрми, беркая да барганы да юк, йөргәне дә юк. Без бирегә дә куркабыз, ни өчен дигәндә, Кемгә эләгә бит тавышы. Табигый тавыш Табигый тавышын бозылып китә тимәсеннәр күрмәсен димәк. өчен әле, әле бар бит вакыт. Хезмәтегез бик катмарлы, кыен. Шулай ук синең фотосурәтләрне, әңгәмәләреңне караштырганда, Гүзәл, өчтә бер карыйм, сәгать өчтә син алгансың блокнот, утырасың, әле ятмадык әле. Гадәти хәл кебек сөйләшәсез Илдар белән, графикларны карыйсыз бергә. Әле менә концертлардан кайткач та, димәк, сез шулай утырып, икәү барчасын да, иртәгәсене көнгә булганын, киләчәген булганын менә шулай иттереп, йокламыйча да хәтта шулай утыра торгансыз. Тыгыз графиклардан арып китәм кайчак, дигән фикереңне дә ишетеп калдым монысы хакында. Мин үз эшемне бигрәк яратып эшлим. Шуңа килде, шуңардан башлыйсым килә җавабымны. Әлбәттә, мин илһамланып көч алам шушы кадерле тамашачылардан, шушы залларда утырган. Соңрак ул арулар, талулар сизелми дә башлый. Менә минем өчен бүгенге көндә төнге өчтә кайтып, рәхәтләнеп чәй эчеп ашау һәм планлаштыру ул инде ничектер гадәти күренеш кебек. Кайвакыт сәгатен дә карармыйбыз, төн җиткәнен дә аңламыйбыз, йокларга икәнен дә аңламыйбыз. Әлбәттә, аңлашыла, чөнки бүген графигыбыз тыгыз, әле без сезон эшлибез, әле менә зур-зур концертларыбыз тора алда, шуңа күрә график шундыйрак. Ләкин без инде өмет итәбез, Алла бирса, бер май айларында бер-ике елга бер тапкыр кая да булса барып, балалар белән ял итеп килербез дигән өмет бар инде бездә. Көзге миләшләр, тулган тәлгәшләр, Әйтерсең алар миңа тиңдәшләр. Йөрим исереп, тулып хисемнән, Хисне йөгәнләү килмәс көчемнән. Көзге ярату, көзге мәхәббәт, Сөйгән җаннарда булмас хыянәт. Көзге булса да кайнар назларым, Кире кайтарды яшьлек язларым. Бер матур атлап килешең күз алдында тора. Инстаграмда күрдем мин аны, мин аны кабат-кабат карадым. Моңлы җырың алдыннан акрын гына киләсең. Мин үзем дә уйга калдым, каешландым инде. Булды, төрле чагы, дөреслеге, агы-карасы һәм дөрес кенә юлларын әйтеп бирә алмам. Ләкин шулкадәр уйландыра. Бу үзеңнең йөрәгеңдә булган, гамәлгә чыгарылган хисләрме? Әйе, үземнең йөрәктә булган хисләр. Чөнки соңгы вакыт менә шушы социаль челтәрләр барлыкка килгәннән соң, миңа калса, кешенең бер-берсенә карата шуның аркасындамы соң, мөнәсәбәтләр үзгәрә башладымы, ниндидер карашлар үзгәрә башладымы, кирәк артык булмаган, бәлки, мәгълүмат җиткерә башладылармы, гауга тудыра башладылармы. Менә шуңа күрә мин шушы соңгы булган менә еллардан шундый нәтиҗәгә килә башладым. Ничек кенә менә рәхәт итеп яшисең килсә дә, барыбер нәрсә дә булса китереп чыгарырга торалар. Шуңа менә теге күңелем тулган чакларым булгач инде, мин инде кайвакыт шулай туктап, уйланып торам инде. Ну, нишләтәсең инде? Дөньясы шулдыр инде дип уйлап куясың. Кеше күзендә, дибез, бик дөрес, без аны рус телендә публичность дибез. Кигән киемеңнән алып, Ясалган тырнагыңа кадәрле. Кая караганыңа кадәрле. Бит барысы да энә күзеннән үтә. Шуңа күрә кайбер яклап аңларга да була халыкны да. Халыкны да Кайбер аңларга. яклап бик гади генә түбәнгә табан төшү, менә бу сораулар, кирәкмәгән тикшеренүләр Миңа калса, ул күңелне дә кирәкми. төшереп куя. Әйе. Үземчә Гомумән, өстәр. киртәләрсез генә булмагандыр, Илдар. Авырлыклар дигәндә, узганнарга караганда 15 ел эчендә уза-уза, әйткән бит бөекләр, үчең булса, эшләп күрсәт, яки инде уңышларың булсын өчен үзеңне бастыра белергә кирәк авыр вакыттан дип. Ничек үтелде менә шушылар? Булмагандыр бит җилдән генә килмәгән ул уңышлар, кыенлыклар да булгандыр. Һәр икегез дә әйтә аласыз бу сорауга җавап. Мин нәрсә әйтәсе килә, бүгенге көндә гомумән ниндидер позитив әйбернең негатив әйбере булырга мөмкин, ниндидер плюсның минусы булырга мөмкин. Шул ук социаль челтәрләрнең барлыкка килүе бер яктан уңайлык, ул интерактив журнал, газет, телевидениене алыштыра. Бик күп мәгълүмат тиз генә карарга була, әлбәттә. Ләкин икенче бар негатив ягы, ни өчен дигәндә, кайбер кешеләр үз фикерләрен язалар. Әлбәттә, һәрбер кеше үз фикерен язырга мөмкин, ләкин шушы фикерләр ул ниндидер дәрәҗәдә теге, ничек әйтик, кешенең күңеленә ята тия торган ниндидер махсус бәлки кирәкмәгән әйберләр язучылар да бар инде ул. Шуңа күрә аңардан бернишләп булмый, ул шулай булачак та инде ул. Тормышта авырлыклар була һәм ул авырлыклар кирәк тә кешегә. Ни өчен дигәндә, авырлыкны үтмичә син рәхәтнең рәхәт икәнен аңламыйсың. Авырлыкны үтмичә син үсмисең, син бер урында таптанасың. Әлбәттә, бу инде бар конкуренция дә булырга тиеш. Монополия гына булырга тиеш түгел. Бер генә кеше булса, чыннан да бер урында таптаныр иде. Халык менә концертка килә икән, аның ул бөтен дөньясын онытып, перезагрузка ясап, менә җиңеләеп, рәхәтләнеп кайтып китә икән, менә шулдыр инде ул безнең төп эшебез һәм максатыбыз. Бик күпләрне борчыган тагын бер сорауны бер-берсеннән ишеткән бар үзем дә. Имеш тә, Гүзәл элегрәк сәхнәләрдә моңлы итеп җырлый иде. Элегрәк вакытларда күбрәк җырларын, хәзер күбрәк бии, күбрәк сикерә дигәнен минем кебекләренә бик әйтеп бармыйлар инде. Мин инде Инстаграмда ул кадәрле андый казына торган җирләргә бик кермим. Мин позитиврак якларын, мин халыкны да позитив якларын бик хөрмәт итеп, артистларыбызның сәнгать кешеләренә дә бик җиңел түгел. Ләкин ул сүзләрне уйлаганда да, ә син биеп кара әле, дип әйтәсем килә. Бии дә, җырла да һәм гәпләшә торган сүзләр бик күп. Ләкин дә менә бу тәңгәлендә Гүзәл үзе нәрсә әйтер икән? Әнә шул күптин-күп сорауларга бер Гүзәлнең үзен ишетик әле. Илдарны аңладык. Мин шул хәтлем яратам менә шушындый сүзләрне дә җиткезгән тамашачыларны. Мин, гомумән, алар бәлки минем концертта булмаган кешеләр шулай язалардыр. Бәлки кемдер булган да, кемгәдер күбрәк артык күренгән чак булгандыр инде. Чөнки мин инде беренче ел гына биемим сәхнәдә. Биим, биемим дип әйтәм, чөнки элек чыннан да басып кына тора идем, салмак кына җырлый идем, сүзләрне онытмасам ярар иде дип кереп китә идем. Шулай итеп. Соңрак инде әйтергә кирәк, 15 ел дәверендә без 15 бөтенләй башка төрле программалар бирергә тырыштык. Алар бер вакытта да бер-берсенә ошамаган булырга тиеш иде. Һәм инде менә шушы мәсьәлә безнең алда торгач, кайсыдыр елларда режиссерлар инде менә бу җирдә программа мондый булгач, җыр мондый булгач, менә шушы җырда хәрәкәт кирәк дип әйтеп куя торганнар иде. Мин инде биючеләр кырында янәшәмдә булгач, Үзем белгәнчә, бер-ике хәрәкәт алар кебек эшләп куя торган идек. Шуннан соң инде ул безнең тандемга керде алар белән һәм берничә җырны без, чыннан да, мин тырыштыра идем, алар кебек бер-ике җирендә сулыш алып алган җирдә хәрәкәтләнеп куярга. Сәхнәдә җаваплылык тоту гына түгел, сәхнә өчен гомереңне сәнгатькә биргәнсең икән, тыелулар бик күп куелган. Ашауда, яшәүдә, хәмердә, кунакта, кешечә, кеше ни кылана шунда. Менә бу хакта, Гүзәл, Илдар, ни уйлыйсыз? Без ничек бар шулай яшибез. Гомумән, бәлки, әти-әнидән һәм безнең динебездән килгән тәрбиядер. Без инде яулыклар бәйләп, түбәтәйләр киеп, кырынмыйча йөрмәсәк тә, безнең эчтә күңелебез, илһамыбыз һәм динебез бар, Аллага ышанабыз. Шуңа күрә, беренчедән, ул Коръәндә язылган әйбер бит инде. ниндидер дәрәҗәдә эчке күңелең белән үтәп барсаң, ул тыелу түгел, ул дөнья халәте, ул синең тормыш халәтең, синең эчке дөньяң һәм Мәсәлән, нәрсә эшләргә ярамый дип куелган Илдар Хәкимовка Илдар Хәкимов үзе? Кеше белән мөнәсәбәтләр, начар сүз уйламаска, хәтта әйтү түгел, хәтта уйларга ярамый. Ни өчен дигәндә, ул уйлаган фикерең синең барыбер менә шушы Ходай Тәгалә аны ишетә һәм күрә, ди. Кимендә син дүрт сәгать йокларга тиеш инде көнендә, чөнки сиңа концерт бирәсең бар, халык алдында чыгасың бар. Икенчедән, тыелу нәрсә, мин ике-өч сәгать концерт алдыннан инде ул без ашамыйбыз, анысы сүз дә юк. Ике сәгать түгел, сәгать берләрдә ашасак, кичке сәгать җидедә безнең чыгыш, бер-ике инде. Менә шуларак Өчтә, кызыклы. дүрттә ашасаң, авыррак була башлый. Менә сәгать бердән соң сәгать уникегә кадәр, 12 сәгать гомумән теге су белән генә тору була инде. Концертлардан соң? Концерттан соң, ну, унбердә, уникедә ашыйсың бит инде, концерт беткәннән соң. Рәхәтләнеп ашаганнарга ашаганнар бит. Рәхәтләнеп ашау бит инде ул рәхәтләнеп күренергә тиеш булып Кайда нәрсә бар? Экранда. Һәм шул вакытта кереп китми булмый, аш-су дигәне инде шул кадәрлек Гүзәлнең постларын карап барам. Аш-су ярады. Ничек шунда вакытта табасың әле дип сорап куясы килә. Әле генә караган идем әле берсен. Дә белен пешереп өлгертә алмыйсың, болар чүпләп торалар. Чиратка язылганнар, яраткан ризыкларын өйгә кайтканда, өйгә эләккәндә пешерергә яратасың. Бу хакта чынлап та Гүзәл. Менә сезне генә бүген коймаклар белән каршы ала алмадым, ачуланмагыз. Мин үзем бик кунакчыл кеше. Тиз генә килеп керсәләр, берәрсе, шунда ук, иң беренче коймак инде ул, ансат бит инде ул, тиз. Ике, мин, миңа коймак ясар өчен җиде минут вакыт җитә. Шуңа күрә миңа иң тизеннән башлыйм. Әйдә шул рецептны. Тыңлыйбызмы? Җиде минут. Без, безнең тапшыру беткәнче коймаклар көеп бетәчәк, әлбәттә. Чөнки табаны карарга кеше калмый, сез бу якта. Ләкин шулай да истә калдырабыз. Сөйлә Әз генә җылытылган сөт, бер йомырка, әзрәк сода төшерәм инде, тоз һәм шикәр. Соң тиз генә бутыйм һәм шунда ук пешерә башлыйм. Болар тезелеп тә басалар. Ә болар тезелеп баса, мин аны күрмим дә үзем, алар ашап Миңа ошады аларның ул Инстаграмда бәләкәй чаклар искә төште, теге әниләр пичтән чыгарып өлгертәлми, кайсы эссе көе тәмле бит инде. Көтеп торып. Без үзебез гомер буе пич ашын ашап үскән балалар, чөнки бездә газ юк ие. Әби мәрхүмкәем гел әйтә торган, Эй, гомерләр үтер инде шуны әйберне күрмәсбез дип. Шулай булды да. Ул бүгенге көндә дә ул мичкә инде мин килсәм инде җылыйсылар килә ул мичне, шул хәтлем сагынам мин аны. Ул мич ашта пешкән һәрбер әйберне мин ничек пешерергә икәнен кечкенәдән күреп үстем. Шуңа күрә бүгенге көндә манты ясаргамы, пилмән тиз генә эшләп алыргамы, бәлеш, каз пешерергәме, ул, ул инде ул теге уйлап тора торган эш түгел ул безнең өчен. Ул Кирәкле булырга тиеш кунак, кунакны кунак итергә тиеш ризыклар кебек санала. Менә шул мичне сөйләгәндә генә иң кызыклы гына рәхәт вакытларыгыз, балачак хатирәләр, кайсылары бөтенләй онытылмыйча йөрәк түрләреңдә саклана, аннары Илдар да әзер булып торсын. Элек мичтә шәңгә дигән, бездә шәңгә пешерәләр инде. Менә астына камыр, өстеннән бәрәңге салалар да, төелгән бәрәңге. Һәм болай иттереп Селкеткәч, үзенең урынына, җаена төшә инде ул. Читләрен әзрәк бүлеп. Кара, бездә селкетә белмәделәр микән, бездә пәрәмәч дип кенә, табада гына пешкәнен көтеп утыра идек. Кайда ничек әйтәләр, ләкин менә шушы шәңгә иң тәмле ризыкларның берсе. Мич алдында шул янып торган учак алдына гына табага нитеп кыздырып аласың, шунда ук пешә ул. Аласың да, майлыйсың да тиз генә. Шунда ук ашап бетереп баралар инде Уф, аны. авыз сулары Менә килде. шушы селкеткән чагын, дөрес Менә селкетмәсәң, шул агып табаны китә бит селкеткән инде. чакта Гүзәл нинди булган бәләкәй чакта? Тыгылмаган җирем юк иде инде, дөресен генә әйтим. Ашта булса, пешеренергә булса, әйдә мин дә шуны эшләп карыйм әле. Минем һәрвакыт үземнең кул белән эшләп, шуны эшләп карыйсы килә. Гел зур буласы килә минем, тизрәк үсәсе килә. Балачакта мин тыныч бала булганмын. Әкертен генә йөреп, шуннан соң булган уенчыкларны бик сүтеп корганмын. Ниндидер Менә аппаратурага якынлашу куәт булган. Аппаратурага якынлашу, әйе, машиналар, ниләре. Нишлисең, балам, ник тидең? Я смотрю, мин карыйм гына бит, дигән, дигәнмен инде. Шуңа күрә, әлбәттә, бездә инде мич булды, бездә шушы мич алдында Ипи, ипинең әле бер мондый түгәрәк бер ни калган нине итеп алар, ул каты була иде. Анысы төбен шуны шуны да көтеп тора идек. Без дә без өч малай. Бездә бит инде кем өлгерерәк, кем җитезрәк ул. Шуңа күрә балачак мизгелләре әлбәттә күңел түрендә сакланып калган. Инде кайсы гына тәңгәлгә килеп теркәлсәк тә бик кызыклы сораулар көтә. Әле яңа гына Инстаграмга тагын кайтабыз. Шунча Гүзәл чыкты, машинага утырган, машина уйнатабыз дип. Хәзер инде берникадәр Кемнәргәдер бик ошап та бетми, менә пиар диләр инде, әллә инде яңа сүзләр белән әйтәләр. Ләкиннәрдә мин аның бит әле сездән генә ишетеп белдем, аның бит уйналышы һәм отылышы. Кем аны отканын әйтмәсәк бүген, хәйран дөрес булмас, Гүзәл. Мин беренчедән башлыйсым килә, күп тамашачыларыбыз аңламыйлар, Гүзәлнең акчасы күбәйгән дә, бөтен кешегә машина өләшә икән дигән Менә сүз шунысы бигрәк чыгаралар. тә кирәк. Менә мин шунда әз генә ассызыклап үтәсем килә, дөреслек кертәсем килә. Бу уенның төп мәсьәләсе, анда бик күп спонсорлар җыелып, менә шушы бүләкне әзерлиләр. Һәм инде алар миңа мөрәҗәгать иткәч, мин шушы уенны үткәрергә аларга ярдәм итәм. Һәм инде әйтергә кирәк, менә шушы уенны үткәргәннән соң, бездә анда юк, менә шушы кеше утырырга тиеш. Әй, ялган инде ул, диләр. Аны анда беркем күрә алмый. Ул. Хәтта Зифа Нагаева да шулай уйлый иде. Компьютер үзе рандомный бер программа дип атап йөртәләр инде аны. Үзе сайлый ул. Аны без күрмибез. Ул сайлый да, ул кешене чыгарып кына бирә. Без аны күрәбез санын һәм саннан ул кеше ничәнче регистрироваться иткән, шуннан карап беләләр. Анда кызлар утыралар, анда эшләүчеләр күп, аны шушы уенны үткәрүчеләр. Мин инде тамашачыга җиткерәм бу уенны һәм инде карыйм, дөрес, дөрес булсын барысы да, яхшы һәм нәтиҗәләр дөрес тамашачыга барып шушы бүләкләр тапшырылсын дип әйтәм инде мин. Менә бүгенге көндә мин белдем. Безнең машинабызның хуҗасы, хуҗабикәсе дип әйтим, бер апа, ул безнең Әтнә районыннан булды бугай. Исемен дә белмим, дөресен генә әйтим. Сөенечләрен күрдем шул хәтлем. Ул гомер буе олы кешеләрне караган, социаль бүлектә эшләгән апам, гомер буе менә шушы безнең олыларыбызга ярдәм итешеп яшәгән кеше, Мохтаҗ кешеләргә мохтаҗ ярдәм кешеләргә ярдәм ярдәм иткән иткән. кеше, шушы эштә эшләгән кеше, менә аңа төшкән шушы бәхет. Гомумән, Илдар, Гүзәл, иң кызыклы, иң хәтердә кала торган бүләкләр бик күп булгандыр 15 ел дәверендә. Мин әйтмим, чәчәкләр күп төрле. Менә сарык кебегрәк, мәсәлән, Илсөяне сарык. Ул чынлап булдымы, әллә инде юри генә әйткәне, бирермен әле булды да куйдымы? Чын мәгънәсендә әйтелгән сүзе булды. Ул булды инде минем туган көн концертында, бер ел элек булган и. Ник сарык икән инде ул? Ну, Илсөя белән шаярышып кына сөйләшкән идек, мин әйтәм, Илсөя, мин әйтәм, әйт әле зинһар, нигә сарык дип әйттең соң син аны, мин әйтәм. Ну соң, кызый, ди, нәрсә әйтим инде, ди. Олырак булса, сыер, ну сыер бүләк итеп булмый, бигрәк зур була бит инде, ди. Кечерәген әйтсә, тавык та әллә ничек, ди, тавык дип әйтергә. Шуңа күрә сарык дип әйттем инде, ди. Ну, дөресен генә әйткәндә, ул әйткән сүзе булды һәм ул аны үтәде. Сарык миңа килеп җитте. Бик тәмле пешергәннәр. Ялганлык аркасында бик якын булган дуслар яки якын кешеләр белән гафу итәлмәслек аралашулар булып, аерылышып китүләр булдымы? Булды. Кызганычка каршы. Еш түгелдер дип ышанасы килә шулай. Еш булмасын иде шул менә. Без Булдымы? бик гади кешеләр, без бик ачылып китәбез. Шуның белән бәлки Ялгышып китәбез, ачылмаска ялгышып кирәктер китәбез бит шулай. безгә. Шулайдыр, әйе. Без инде өйрәнәбез, яшәргә өйрәнәбез. Ләкин булды инде шундый Ансын да, йогынтылар. ансын да белеп Илдарга да бу булмый. сорау. Ансын да белеп булмый. Кем белән ачылырга да мөмкин, кем белән кирәк Әйе. тә түгел. Шуңа күрә аера белергә кирәк инде. Да. Синдәге кагыйдәләр ни хакында сөйли икән Илдар? Әлбәттә, тугры булырга, әлбәттә, тырыш булырга, әлбәттә, үз эшеңне яратып эшләргә, Кешеләргә карата ихтирамлы булырга. Тугры дигән вакытта гына бер сорауны биреп, кыстырып калыйм әле. Бирәсем дә килми минем бу сорауны сезгә карап, ләкин арагызга керүчеләр булмадымы? Шунча еллар арасында бергә яшәгән елларда мәхәббәтне ничектер рәнҗетеп, сезнең зур сөюегезгә кагылулар булмады? Юк, андый җүләрләр булмады, Аллага шөкер. Бәлки, читтән күренеп торадыр. Ни елата Гүзәлне? Ә бәлки Илдарны ир-атта да булмый калмый. Күңел нечкәләнә башлады бугай инде теге вакыт узган саенмы соң. Мин нинди дә булса күңелгә тиярлек җыр ишетсәм дә, минем күзгә яшь килә. Баламның нинди дә булса сөенечен ишетсәм дә, күзгә яшь килә. Әти-әнием берәр юк-барга гына яки якыннарым сөенсә дә күзгә яшь килә. Кемнедер кайбер вакытта булмаган әйбердән дә рәхмәт әйтеп миңа мөрәҗәгать итсәләр дә күзгә яшь килә. Кешенең сөенечен күрсәм яшь килә миңа. Мин чөнки шундый нечкә күңелле кеше. Менә сезгә сөйләп утырам, үземнең күзгә яшь килә. И, рәхәт, Илдар. Мин үземнең бер вакытында ниндидер ситуациягә карата бирешүемне сиздермим. Гел әйтәм, бирешмә, бу нормаль, була, яхшы булачак, борчылма. Үзем генә эчтән сыкраган, җылаган чаклар бәлки бардыр. Ни өчен дигәндә, тормышта төрле хәлләр була. Нишлим икән һаман сине оныта алмыйм. Берничек тә күңелемне юата алмыйм. Нишлим икән, кая барыйм, кая китим? Сер йомгагын кемгә генә икән сүтим? Нигә болай, нигә болай булды икән? Нигә генә сөю гөле сулды икән? Кем гаепле, синме, минме, мәхәббәтме? Нишләтергә газап булган мәхәббәтне? Кем гаепле, синме, минме, мәхәббәтме? Нишләтергә газап булган мәхәббәтне? Фәһем алыр ниләр күп сезгә карап. Аны сорау итеп, озак итеп җаваплар да көтеп утырырга булыр иде, вакыт чикле булганга гына. Чөнки һәммәсе дә булмаса да, күпчелек әйтә, Гүзәл кебек үзеңне тотыш сәхнәдә киемнәрне зәвык белән сайлый белүеңнән, дизайнерлары эшли микән, үзенең төсләре шул күңеле белән баета микән сәхнәләрне, чәчләрен бизәүләре, күбрәк режиссерлар, шулай ук визажистлар эше микән, диләр. Моңа да кыскача җавап. Белән канәгатьләндерик телевизор караучыларны. Әйе, бүгенге көндә әйтергә кирәк, мин Аллага шөкер, менә үземнең нинди дә булса сәхнәгә чыккан көннән бирле минем үземнең стилем бар. Мин инде һәрвакыт озын күлмәкләр кидем баштан ук. Соңрак кына инде без аны хәрәкәтләнә башлагач, әз генә кыскарак күлмәк, теге аякка уралмасын өчен генә эшли башладык. Аны тегүчеләрен белән мин утырып, һәрбер җирен уйлап, тегелешен карап, Үз күз күреме белән. Үз күзем белән һәрбер материалны сайлап, аңа күпме вакыт киткәнен минем белсәгез. Ләкин мин вакытымны жәлләмим аңа, чөнки мин тамашачы алдына чыгам, мин шушы зәвыкны тотарга тиеш, дип беләм. Тамашачы килә карарга, бәя бирергә, шулай ук киенәсе килесен өчен мин аны. Нинди дә булса аларга менә булсын, менә шулай. Зәвык, зыялылык, тәрбия. Зыялылык, тәрбиялек булсын Тәрбия киемдә дип. әһәмияткә Элек ия, тәрбияви әһәмияткә дип әйтәсе килә. Ул күлмәкләрне тектердем инде, тектермәгән күлмәкләр калмагандыр. Бүгенге көндә кайбер ишетәм инде теге хейтерлар дип йөртәбез инде без аларны, язып куялар. Әй, киенә белми, менә элек киенә белә. Бүгенге ул күлмәкләрне мин инде 15 ел элек кия башлаган идем, киергә өйрәтә башлаган идем. Ул вакытта әле алай берсе дә киенми иде, теге текмиләр иде. Бер концертта җидешәр күлмәк алыштырган чакларым да булды. Яшермим, чөнки Миңа ул ошый иде, тамашачы хатын-кызларга бик ошый иде. Мин аны аңлый идем, шуңа күрә мин аны күрсәтергә тели идем. Онытмагыз безне дип шулкадәр йөрәкләргә үтеп җырлый торган җырыгызга кавер бирдегез Инстаграм. Конкурс бара безнең, Конкурс әйе. бара һәм үзләренең көчләрен сынап караучылар һәрберсе сәләтен күрсәтә. Һәрберсе бер артист. Ничек кенә сайлап алырсыз? Бу хакта да аз-аз гына берничә сүз әйтми Мөмкин түгел, үзләре тыңлый торганнардыр анда катнашканнар. Әлбәттә, ул безнең җырларыбызны тыңлату, пропагандалау, ишеттерү, җырлату, мин уйлыйм, бу бик позитив күренештер дип. Һәм дә катнашучылар, бу конкурска карата игътибар, кызыксыну, бик күп кешеләр күрәләр, ишетәләр, Кемдер җырларга өйрәнә, кемдер студиягә бара башлый, җырлар яздырып карый. Ул, әлбәттә, позитив күренеш, шуңа күрә без аны булдырырга булдык һәм без аны әйтергә кирәк, бик яхшы дәрәҗәдә алып барабыз. Егетләр, менә кызлар безнең бик күп кешеләр эшли бу эш белән. Мин уйлыйм, Нәтиҗәсе яхшы. Нәтиҗәсе яхшы булыр һәм җиңергә тиеш кеше җиңер дип. Ансы Лаеклы кеше, хакында да лаеклы кеше. ишетербез инста грам битләрендә һәм социаль челтәрләрдә. Ни кызганыч, вакыт безне жәлләми шулай, Гүзәл, Илдар. Инде дә матур сөйләшү булды, инде дә матур аңлашу булды. Кулларымнан килсә, мин сузар идем дә сузар идем сезнең белән әңгәмәләшкән, телевизор караучыларыбыз өчен булган бу тапшыруның вакытларын дип әйтәсе килә. Булдырабыз дигән бик матур сүз, җитәкчелек тарафыннан әйтеп, без кабатлыйбыз, бик рәхәт сүз, чынлап та матур сүз, бик җитди сүз, булдырасыз. Мин әйтер идем, бөекләр тагын да болай дип әйткән, Булдырганны эшләп тәмамлаганнан соң нишләргә? Яңадан булдыралмаслыкка тотынырга. Шунда гына бөек җиңүләр, яңа нәтиҗәләр, матур җимешләр бирә. Иҗатыгыз, сәнгатегез гөрләп барсын. Бүгенгедәй инде теләгән максатларыгызга, ниятләрегезгә ирешеп, халыкларыбыз агылып, матур итеп килеп, концертларыгызны карап, хозурланып кайтсыннар да, янә сезгә мөхәббәттә яңа матур җырлар гына көтеп калсыннар дип әйтәсе килә. Беләсезме, хөрмәтле телевизор караучылар, күзгә-күз карашып тапшыру ахырына якынлашты. Мин, алып баручы Зифа Нагаева, бүген үзем рәхәт кунакта булып утырган кебек булдым. Ни өчен шундый матур барыш? Барыш, алга китеп барган юлның тизлеген арттыру түгел, тизлек мөһим түгел, бу барышның, димәк, юнәлеше дөрес. Барган юлыгызның юнәлеше тагыннарда тагын матур биеклекләргә арып алып барып сезне ирештерсен. Шатлыклар белән янә телевизор караучыларыбыз белән бергә очрашырга булсын. Уңышлар гына сезгә. Күрешкәнгә кадәр, хөрмәтле телевизор караучыларыбыз.